Selam cemaat. Siz Şokmakçı kanalında. Hem mağayın karantindadır. Content Mobil. 3-ші серия. 3-ші güne. Бірнеше сериясының шықмады дұрысын еткенде. Соңғы серияда біз машинасында ятып тауыш кеміткішін алыштырған ек. Аннарысын енді мен қойышларын алыштырдым. Бүтін тягаларын яңарттым. Шаровойларын. Аларын алыштырғанда мен түшірімін, ләкин жамағатшылыққа шықмады енді. Өзім білген генә сәбәпләр арқасында шулай дейгенмін. Бүгін біздің вазифа машинаның штанын салдырып, көтін қарау. Мына мында бампер астында біздің тишек бар. Шулай етіп жамағат, мына шында урау шартларында көтін кесіп алып, әзгенә үстәмә бір пластина ябыштыру. Бұл да бамперны салдырам қар. Һәм эшкә кирешәбез. Мен қызығы қоя қатты бар екен. Onlar şimdi tuğulsun şişirip etken. Mına mından alıp, şulay ettirip barıp, басқа kesip düşürüp, şunda қатты kesesi bolar. Farkopni saldırıға керек, çünkü okuma şovlay. Başta mına kesip atıp anlarsın, şuna plastik kesegin turu ketirgençe. Şulay turu ketiremeyim hazır. Tәтилеп kesem. Keskenden soң, mında da şul kalıp boyunca anlarsın. Sızamda marker bilen şul marker boyunca anlarsın, bunu kesip atam. Naq şul kalıpны koyup, жаңа пластинага naq şulay kesem. Teoriya boyunca benim жаңа kesken plastinim mına mında tişikке tüp-tügel туры келерге тиеш, plan boyunca. Elbette, benim indi tecrübem var xar, ул hiç şeksiz туры келмeyecek. Hem indi jemaat benim yabıştırу sәләтем аюның балет биюі кебек, шуңа күрә мына бу бер зур тишек урынына тагын 50 яңа бәләкәй тишек барлыкка килсә, сез аптырамагыз. Шәхсән мин моңа аптырамыйм, чөнки мин үземнең ничек ябыштырганымны беләм. Бу минем кыланышларым бик уңышлы бетмәскә мөмкин. Ничек булса да, ничек кенә бетсә дә, мин бу видеоны һичшиксез куячакмын һәм сезгә дә тәҗрибә булыр бераз. Ничек итәргә кирәкми икән булса да белерсез. Şulayrak bөгелгән. Булайга да әзгенә бөгелеш бар. Кәкрейне күренеп тора. Менә шундыйрак авыз барлыкка килде. Тәти генә, матур гына. Димәк, өсте менә шулай. Асты менә шулайрак була инде. Әзгенә ярыклар кала калуын. Менә монда ярык кала. Монда бераз гына. Минем 3 төрле электродым бар. Arsenal, Monolith һәм Risante. Шуңа күрә оста биюченеке кебек акландыр нәрсәм булачак. Ара бере нитә калса, эштең нәрсәдә икән беләсез. Димәк җәмәгать, ике җирне тишеп куйдым бераз. Хәзер аска бер төрткә манчырга. Так, хурлыклы рәвештә. Менә монда шәпедем бар адаймы? Хурлыклы иттереп. Монда шәпедем. Анардан да кимрәк түгел хурлыклы иттереп. Һәм дә менә монда тишкәләдем бераз. Шундыйрак хурлыклы җөй. Ябышка җирләре әз инде моның. Бер кайда да ябышмаган дисәм була. Менә монда бераз ябышкан, монда бераз ябышкан. Монда бераз ябышкан. Асты ябышты. Кырые ябышмады. Хәерле көн җәмәгать. Бүген кичәнге эпопеяның 2нче көне. Кичә мин машинаның күтен кисеп, бераз ябыштыргандай булдым инде. Видео чыгарга тиеш, шуңа күрә видеоны яздырып бетерәм дә, шулай булса да чыгарачакмын. Кичә үз изоляцияның шундый лайт версиясе булса, әмма бүген инде чынлап та кырыс куйдылар шартларны. Кичә кич белән Мәрида утыручы бер кеше безгә рәсми мөрәҗәгать белән чыкты да хәбәр итте. Булды иртәгәдән сәгать 7-дән шәһәрдән шәһәргә йөрүләрне туктатабыз, кичектерәбез диделәр. Сез дә гади үлемлеләр өйдә генә утырыгыз, бер кая да чыкмагыз. Ашарга әйбер кирәк булса,
әнә яныңда кибет, шуннан чык та ал диләр. Ягъни этләргә дә үз комплексларында гына төшәргә ярый. Шундыйрак шартлар куйдылар безгә. Шуңа күрә машина белән хәзер кайда да барып йөрү ул кыен эш. Инде начар тәртип бозучы кешеләргә тиешле җәза чаралары күрәбез дип куркыттылар алар. Шундыйрак хәлләр. Шулай итеп, кичәнге нәтиҗәләр. Ширек кисәк кисеп алынды. Яңа пластинаны үз урынына туры китереп, төрткеләр белән чәпәп куйдым һәм үзем булдыра алганча инде ябыштырдым. Кичә бик озак маташтым, өлгермәдем һәм кайтып киттем. Ә бүген инде барырга мөмкинлек юк. Шуңа күрә ничек бар? Шулай күрсәтәм. Киттек карарга. Стен. Ябышты. Менә буларны кырып салсаң, анда да ябышкан инде. Аны шуның кебек бәләкәй тишекләр бар. Монда тишек. Менә монда ябышмады. Мин гомумән ябыштырмадым. Уң ягында исә шулай ук. Бер тишек урынына 50 яңа тишек әйткәнемчә. Шундыйрак хәлләр. Асты монда тишек, җый бар. Аннарысын ярык, ансы ябыштырырга онытканмын. Аннарысын бара инде үземә хас, үзем кебек матур җый. Моны һич шиксез аннарысын ясап бетерәсе була, чөнки булай торып калдыру минем үземнең дә күңелемә хуш килми. Мөмкинлек булуга ябыштырып бетергә тиешмен мин. Шулай итеп, шундый хәлләр җәмәгать. Лайклар, дизлайклар куегыз, каналга язылырга онытмагыз һәм авырамагыз. Иң мөһиме шулар. Кешеләр монда машинада да маска белән йөриләр. Мин аңламыйм, нигә машинада утырып маскада йөрергә әйтегез әле. Беләсезме, нинди хисләр туа миндә? Әйтерсең лә ядрәле сугыш туктаганаймы? Бөтен җирдә радиация, тузан, ком, тегесе бусы һәм монда кешеләр йөриләр. Бөтенсе маскаларда, машинада да маска киеп йөри. Һәр ул абзыйдан чыгып сорыйм әле, машиналар йөрим анда дип. Киттек.